Менә тагын күзләр җитте, менә тагын яфрак кыйла. Исәнмесез, Акчарлак газетасын укучы дусларыбыз, без бүген Казанның колхоз базарында һәм мондагы атмосфераны, мөхитне сезгә күрсәтергә булдык. Казанда төпләнеп калмасагыз, кайсы якта яшәгән булырсыз? Кайсы? Ой, мин Иракларда турып карадым, бар үзебезнең Казанга кайттым. Тумышым белән шушы якынка булгач, әллә кан тартты, әллә жан тартты. Барыбер шулай ияләнгән инде. Читтә туру була инде. Үзеңнең күзеңдә, үзеңчә яшәсен. Аллага шөкер. Акчарлакның өр-яңа басылып чыккан санын бүләк итәбез. Рәхмәт. Сән сау булыгыз. Казларга килегез. Каклан казлар, свежий казлар бар суда да. Аның үзенең сире бармы каклауның? Бар. Хәзер бөтен кеше каклый. Тиз генә өлгертәләр. Ә без әле кичә әниләр ничек әйткән, тузга чырмага элеп, анда битәргә кирәк инде. 6 ай буе. Ярты ай тора, күпме тора ул? 6 ай дигән. 6 ай. Чын-чын. Бу инде элеккеге рецепт. Способ белән әти-әниләр өйрәткәнчә. Сәмсез. Итләр кайсы яклардан? Чүпрәлебез. Сәмсез. Итләр кыйммәттер ама. Кемесе бар ул? Бу нәрсә ите? Танай. Сарык? Танай. Тана. Кайсы яктан? Шуңарданнан. Шыгырданнан? Нет. Самый дешевый 350. Можете показать? У меня был 40. Мишкинерса. У меня был 650. Кайлардан алар? Тәмлеме? Тәмле. Казанда яшәргә калмасагыз, кайсы җирне сайлаган булыр идегез? Мен әлі қашан кетірейін мұнан, менің ерім кіз Прибалтики. Керек болса. Мен мұнан бір қайда кетейін. Мен бекер адам Қазанда. Ерегіз Прибалтикада яшейме? Жоқ, мұнда яшейм. Перетащила. Аны алып кайттыгыз киресенче. Шул Калининград яклары? Жоқ, зачем Таллин? У нас в Таллине квартира трехкомнатная. Аңа ашыймысың ерегізге Казанда? Или өзінің яклары? Уж потихоньку. Без яшеймсің. Сначала тяжело было, мы добили до ура. Что там и права, у него евро права, и все. Все было трудно. Ну ничего, потихонечку, Аллаха шүкір. Нашла же Казань, ничего нет. Казан sizga нәрсәсе белән якын менә тагын? Это мой родной город, я здесь родилась, это моя родина. 480 башлайбыз, 450 белән, 400, 300-гә дә безнең итләрбез бар. Бу тана ите инде. Тана ите. Сез ничә ел монда сатасыз? Ой, күп инде, күп. Шул хәтле тормыйлар җаным. Сатулар ничек барамы? Халык йөриме? Халык киләме? Халыкның гомумән кәефләре ничек? Кәефләре ничек булсын инде? Ярмаркага кеше бара. Анда карт сыер булса да, но инде бәясе әзрәк җүнрәк була. Ну, монда киләләр безнең үзебезнең покупательләребез. Җырчылар да, Зәйнәп тә килә, Фәрхәтдинова, иптәше белән. Аннары Фирдус Самаев килә. Җырлыймы ул килгәч? Монда җырламый инде, җырламый. Бик җырлатырык, но җырламый инде ул. Кычкырып көләме? Нет, бик культурно себя ведет, матур. Любимый певец, поэтому инде туктатып сөйләштерәбез аны. Менә Казанда төпләнеп калмаган булсагыз, кайсы якларда яшәгән булыр идегез? Без Әтнәгә йөрибез. Бик ошый Әтнә районнары. Шулай Казанда яшисез? Мин үзем Казан кешеләре, аннары урманнары, кырлары бик әйбәт матур. Сез менә бик оста кешегә охшаган бер лайфхак әйтегез әле. Ит алган вакытта Лайфхак нәрсә ул? бер киңәш. Ит алган вакытта нәрсәгә карарга кирәк? Карарга, Әйе. сатучыга карарга алдан кирәк. Чиста, матур, пөхтә булсын. Сезнең кебек. Ну, белмим инде. Иткә карарга кирәк. Ит матур булса, чиста булса, майыннан белеп була, майы сары булса, карт сыер була инде, яшь булса, аппак майлы була инде. Без сезгә менә Акчарлак газетасын бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Исән сау эшләгез. Исән сау булыгыз.